TV. Selam dostlar, күзнің 3-ші айына да енді аяқ бастық. Кімдір бұл күнлерде нендер көңіл тішіңкілігіне беріп отырадыр. Міне күз бітмәсе бітмәді енді деп, сіздің үшін бір кеңеш. Әгер де сізде шундай көңіл тішіңкілігі бар екен, әгер сіз яман сулый тұрған кіші екен, тәмлі ашағыз достар. Тәмлі ашау, тәмлі рецептлар алар барысы да TMTV телеканалында тәмлі креш тапшыруында. Һәм біз башлайбыз. Қаршы алығыз. Бүгінгі қонағыбыз эстрадыбызның йолдызы, популяр жашыбыз Лилия Хайруллина. Лилия, рахмет. Сәлем, Булат. Сәлем. Сенде көңіл тішіңкілігі жоқ ма дейді? Күз жеткеш міне. Хаман бітмей бұл күз айлары деп. Білесің енді, мен өзім жай ярата тұрған кіші. Әлбәттә, һәр кемеңдә була дип уйлыйм. Бірақ болғанда сенде бір кеңеш. Тәмле ашарға керек. Тәмле ашарға һәм тәмле шәйләр ішеді. Баллы ризыкларны арттырырга ярымы әлбәттә инде. Шөмки. Хатын-кызларга. Килограммнарыгыз артып китәргә мөмкин. Әйтик, минем уйламыша барыбер теге тәмле ризыклар ашаганда күңел күтәрелеп китә. Мин кофе эчәргә яратам инде берәр матур. Аңладым Лилия. Аңладым. Без ул турда сөйләшеп, син белән бүләк алып килгәнсең. Нәрсә язганда күрсәтәлем дә, бу инглиз телендәме? One pray. No. One pray. Безнең үзебезчә татарча мерч дип инде хәзер. Юк, аның язылышы татарча, бу минем җырда. Син минем утрау, мин моны on pray дип укыдым дисәдер. Инглиз телләре белән on pray. Минем иң яратып җырлый торган җырларның берсе репертуарымнан. Син минем утрау. Һәм менә шушындый футболкалар ясарга булдык. Сезгә бүләк итеп. Сиңа әлбәттә инде килешмәс дип уйлыйм размер. Лилия, минем хатын бар, 3 кызым бар. Берәр сенә килештеремен әле, яме? Менә Ләйсәнгә килешер дип уйлыйм. Рәхмәт. Бүләгең өчен рәхмәт. Тапшыруны башлыйбыз. Кагыйдәләрен хәзер барысын да аңлатырмын. Син иң мөһиме әзер бул, яме? Мин әзер. Лилия, без инде менә икенче ел рәттән яңа форматта эшлибез. Синең әле килгәнең юк. Бу яңа форматта катнашканың юк. Мине нәрсә көтәсен белмим дөресен әйткәндә. Димәк, телевизион тамашачылар хәзер рецептлары юллый да. Мин сиңа ул рецептны тәкъдим итәм. Фотосын күрсәтәм. Син шул рецептка карап, нәкъ шулай ук шундый ук ризык пешерергә тиеш булачаксың. Әгәр дә син шулай килеп чыга икән, димәк, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге таба синеке. Әгәр дә юк икән, нәрсәдер кыек килеп чыкты, нәрсәдер барып җитмәде, нәрсәдер пешмәде, анда кызмады. Димәк, бу таба сиңа рецепт юллаган кешегә китә. Аңладыңмы? Ярый. Почта России белән. Мен каян булуына карап. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Әйдә, игътибар экранга, мин сине хәзер таныштырам. Кем сиңа каршы бүген көрәшәчәк? Корбангалиева Аделя Айрат кызы, 9-нчы сыйныф укучысы, музыка мәктәбенең скрипка бүлеген тәмамлаган. Киләчәктә табиб һөнәрен үзләштерергә хыяллана. Димәк, таныштык Корбангалиева Аделя белән. Безнең коллега дисәң дә була. Скрипач, музыкант. Сиңа хәзер аны фотосын да күрсәтәм. Димәк, менә бу кызу. Булачак табибә дип әйтегән. Һәм беләсең нәрсә җуллаган ул? Менә мондый бер симон нәрсә икән беләсеңме? Ой, шундый матур күренә. Минем яраткан әйбер бит бу. Бу бит пирожны. Мин балла ашарга бик яратам. Мин моны башта ни дип уйлаган идем, кекс була бит әле, себет әле маффиннар, маффин. Бу маффин түгел икән, бу чынлап та пирожный, аның исеме бәрәңге. Бәрәңге пирожный. Беләсең, ничә еллар менә шу пирожныйны яратып ашыйм, ә менә бер кайчан да уйламаган идем, ничек ясалам икән ул дип. Үземә ясап карамаган идем. Лилия. Менә бит. Хәзер уйлап чыгарасың инде ничек ясалганын. Мин сиңа рецептын әйтмәйм. Мин бит моны рецептсыз ясарга тиеш булам. Менә шушыны без сиңа беразна ярдәм итәрбез, барыбер. Әз генә ярдәм итәргә. Беләм, моны булай иттерәсең дип әйтербез инде. Син бер нәрсә китереп чыгарга тиеш башладың. Без сиңа хәзер ингредиентларын барысын да бирәбез. Әзерләп куябыз. Син әзерлисең, пешерәсең, бүрсәдәге ясыйсың. Мин үзем дә ничек аны ясалганын белмим. Менә син белән бергә өйрәнәчәкмен, яме? Бик кызыклы икән сезнең формат хәзер. Бик кызыклы, шуңа күрә Лилия Хайруллина хәзер бүген тырышачак Аделяны җиңәргә. Сез дуслар, бу көрәшне күзәтеп барыгыз. Я Лилия, менә ингредиентлары бүген бик җиңел, бик гади, алар күп тә түгел. Какао, шикләвек дә бар, печенюшка, май һәм куертылган сөт дип атала инде бу. Сгущенный молоко. Бик тәмле көрәш бүген, бик тәмле, бик баллы.
Лилия, сен теорияда маны білем дейдің? Бой бірні. Ничек деп айтайын енді білем деп. Қазір көз алдына келтірем енді әзірәк. Ойлап қарасаң, бик ауыр кебек түгел, әйме? Жоқ. Мен хатта түшіндім мына бой бірлерге қарап. Мен хатта түшіндім. Мен ол пирожныйны печеньедан ясала деп ойламаған едім. Менә ничек екен. Менә шулай екен. Ярый, хәзер ясап карыйбыз. Лилия де ясыйбыз. Аңлауымша, печеньканы, менә бу печенюшканы мында вакларга кирәк. Шулай бит? Әйе. Менә беләсеңме, үз тәҗрибәмнән чыгып әйтим әле. Мин кайчак пешерәм чизкейк өйдә һәм аның менә төбе камыр җир шулай печеньедан ясала. Тик инде беләсеңме ничек мин аны ваклыйм? Ничек? Пакет эченә тутырып печеньены үстеннән уклау белән йөртеп менә шулай итеп ваклыйм. Абай мен кебек. Менә инде әзрәк ваклап тутырырга була пакетка тик менә уклау белән. Монда инде хәзер сезнең тапшыруда заманчарак блендер белән ваклыйсыз була дип уйлыйм. Кара, тукмак бир әле, тукмак менә, тукмак. Комиссия лайфка. Әйе, булай эшләп карыйбыз. Кызык эшең генә. Әйдә. Кызык эшең генә. Тукмак белән эшләп булмый икән аны? Әйдә, була син генә пешерсәң. Юк, мин ваклап карыйм. Кара, юк, ваклана бит ул. Булай да әйбәт икән әйе. Минем уйлавымча, башта менә шушы тукмак белән аны вакларга мөмкин, ә инде соңыннан блендерга күчергән. Карасың, бик яхшы алып барышы килеп чыгар. Силә. Мин каршы түгел. Каршы түгел. Менә бик яхшы килеп чыга булатның. Кара әле, әйдә, рольләрне алмашык, бәлки мин алып баручы булармын. Син килгән булат. Я, Лилия. Безнең булат Әдилә белән көрәшә. Әйе. Менә аны бик яхшы килеп чыга көрәшә дирсең. Менә бит. Я. Шулай ваклыйсы була дип уйлыйм безнең шикләвекне. Шулаймы? Грек шикләвеге, әйе, һәм шулай булар монда. Грек алып килгән дип әйтәм. Какао бар. Какаоны просто ваклап, какаоны ваклыйсы юк, инде вакланган. Я, Лилия, син үзең турда сөйлә, әйдә. Шулай тапшыр. Син инде күптән күргән юк тапшырыгызда. Минем инде 2 ел. Берничә тапкыр булган бар тапшыруда. 2 ел булмады, ну. Күптән килгән юк, менә форматыгыз да үзгәргән икән. Менә бит. Әйе, бик кызыклы икән. Ничек сиңа бу формат? Миңа ошый, әлегә ошый. Аеруча син әзерләгәндә, мин сөйләп торганда. Ахырда беләсеңме, нәрсә генә була кайбер шәкәтегә җырчыларына гәрдә җиңелде дисәк инде. Әйе. Кайсы бердәре, эй, борчылып беткәнде, мин нәрсә хәпшерә белмимме инде дигән кебек. Мин бердә борчылмыйм, чөнки минем өйдә инде 3 таба бар. Мин 3 тапкыр катнашкан бар бу тапшыруда. Адилә. Котлыйм. Бу таба автомат рәвештә сиңа күчә. Сәсеңә 4-нчесе. Юк инде, миңа җәл түгел әлбәттә. Мин җиңсәм дә аңа ул табаны бүләк итәрер идем. Итен туктар, әле башта җиңеп кара. Анысы, кеше кулына бүләк алгач арасың. Юк, бирәсе килмәй әле бу табаны. Мин җиңелсәм дә кайгырмыйм. Ни беләсең, ничек кабул итәм тормышны менә. Димәк, шулай булырга тиеш булган дип кабул итәм. Җиңел шулаймы? Ну, гел дип әйтим инде. Күңел төшенкелегенә бирелмисең, син тапшыр башына. Вакытлар була инде, төрле вакытлар. Буламы? Хейтерлар язгандамы синең Инстаграмыңа? Бик каты бәрәсең син. Минем инде иммунитет ул хейтерларга. Беләсеңме, ул бит кем әйтүеннән, кем язуыннан тора. Син кирип карыйсыңмы, кем язган? Так. Барыбер бит инде кеше язгач, син аның битенә кирип карарга мөмкин. Мамадыш районы. Кем микән бу дип. Һәм берәр танылган атаклы режиссер, анда я артист кешесе язса, тәҗрибәле инде аңлыйсың, бәлки мин дөрес эшләмимдер дип. Була инде күп Филипп Киркоров язса гәрдә, Лилия. Күп кеше бар, шул хәтле фикер бар. Филипп Бедросович. Что я приму во внимание. Аның әле язганы юк, бәлки кем белгән. Лилия, карале, булайча, син моны вакытлыктыр берәр ничә емен. Минем бу табаларның мактыйсым килә. Рәхәтләнеп, безнең тапшырыбызның спонсоры, генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм әлеге заманча шәп савыт-сабаларны, табаларны, кәчтүрүләрне, аларында казаннарны дисеңме, анда бик күп төрле ассортимент. Сез интернет кибет ашада аларга мөмкинсез. Һәм аларның бар үзләренең фирменный кибетләре, әлбәттә Кукмарада үзендә һәм Казанда 3 кибет бар. Исендә калдыр, синдәме? Күңел дәфтәреңә язып бар, дип әйтәдер минем әби нашыдай. Аның берсе Павлюхин урамы 114-нче йорт адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең 1-нче катында, һәм 3-нчесе Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Кибетләр, бик мотор кибетләр, аның ишесе дә теге төрле дизайн буенча дип әйтергә кирәк. Мин анда кергәч, дөньямның тамасы битнесе җыеп чыгасы килә башлый, биләсен итеп уяна. Хәтта хатын-кызлар буларга иш битне шулай. Ну мин күбрәк теге казан, ни анда учак, теге коптилкалар, иберләр, шампурлар аласы килә, инде битнесен җыеп чыгасы килә. Бик зур рәхмәт, дуслар, менә безнең спонсорыбызга. Мин үзем дә кулланам. Кибетләрне барыгыз, алып Казан кайтыгыз белән иберләрне. кулланам, табалар белән бик ошый миңа. Нәрсәне әйткәндә? Син дөрес эшлисең. Молодец. Я, нәрсә әйләнеп кайтабыз, инде безнең рецептыбызга.
Мына печенье ваклыйбыз. Рецептыбызда һәм сиңа хейтерларны біз булдымы? Хейтер итеп бетердек ме инде? Хейтер итеп бетердек. Бар инде, Инстаграмда сен булачак айрым та. кайбер чакта постта чыгарасың артынан, шулай бит? Кайчак. Сенең Инстаграмны карап барам, син репетициялар ясыйсың. Инде чыгышларга әзерләнәсең. Мин гел әзерләнәм, берәр чыгыш булса. Гел син бийсең инде. Мин күнеккән. Мин яратам хәрәкәтләнеп җырларга, ниндидер образ тудырырга, теге кеше бик кешегә карарга кызыклы булсын дип тырышам. Спортивка образы менә теге 90-нчы еллар, аля 90. Әйе, хәзер бит инде тренд дип әйтәсе килә, модага кирип китте. Хәзер менә рус эстрадасында карасагыз, чит елдә 90-нчы елларга кайту. 90-нчы елларга кайту, әйе, менә шул теге пленкалы кассеталар, VHS диләр бит инде, әйме. Теге элеккегә шул шрифтлар. Әйе. Хайсына дип әйтәләр инде. Белмим, кем ничек әйтә инде. Шуңа күрә хәзер модда һәм инде без дә шушы трендка кушылып киттек дип әйтәсем килә. Шундый җыр ясатырга булды мин. Клип төшереп аттык тиз генә, әйе, һәм менә Булдымы син ул җыр чыктымы? чыкты, онытылам дип атала. Менә инде музыкаль дискотекасында да без аны башкардык, биеп. Точно. Менә шундый образларда мин шул тырышам инде кешегә кызыклы булсын дип. Ничектер күңелләрәк бит инде шулай. Карарга кызыклы булганда. Әлбәттә инде. Сүздә юк. Бер сүзсез. Шул яктан инде әйтәсем килә. Бу күрсәтә инде ничек менә үзенең эшеңә ничек Син мөнәсәбәтеңне, әйе. Мин яратам үз эшемне бик. Әйе. Шул ук вакытта инде бу минем иҗатыма эшемә булган мөнәсәбәтем, мин яратам үземнең эшемне. Бик җитди карап. Шуңа җитди карыйм, әйе. Гөлдәния апа кайтмадымы әле 90-нчы елларга? Ни кайтмады әле, менә күптән түгел генә шулай ук аның видеосы чыкты. Шул 90-нчы елларда төшерелгән. Ул бит инде анда вакытта шундый популяр җырчы. Әйе, урманда төшкән, йөреп чәчәкләр җыеп болыннарда. Каеннар янында. Әйе инде. Авышлар арасына кереп. Ул вакытта. Күптән түгел генә чыгардым. Шулай иде. Ул видеосын Нигә интернетта. шул вакытта берәр җырчы шундый мощный клип төшергән булса име берәр инде. Анда баядыр барып бассейннарга чумып. Ул вакытта Трэш булыр я. Ул вакытта шулай күнегелгән булган һәм инде тренд шундый булган дип әйтәсем килә һәм Менә. һәр иске әйбер яңадан кире кайта диләр бит. Кайта. Шулай. Кара, я без моны блендердан ваклап карыйк әле. Бик зак тыйла башлады миңа бу эш һаман безнең. Бу эс бит әле. Хәзер әзрәк вакытында. Без моны хәзер. Безгә күп кирәкми бит ул. Безгә берничә син ясасаң шул җитәр. Күпмесен нихәтлек алырга, күпме печенье алырга, күпме май алырга, аны ничек белергә микән? Хәзер аны күзгә карап чык. Кара, Интуитив мин рәвештә. туктал, Лилия. Мин сиңа ярдәм итәм. Әйдә байтып карыйбыз. Блендер белән эшләп карыйбыз. Әгәр дә яхшы килеп чыкса, димәк безнең шалан чәчәбез. Салют! Дуслар, булай булмый. Моның өчен башка блендер кирәк, яисә моңа тирән савыт кирәк. Дирәләр салып кирәк булган. Yo, нормально бара бит, менә бит, бара бит. Әйбәт килеп Башкарга кирәк. Әйбәт килеп чыгачак, без хәзер дуслар, моны ваклап бетерәбез башлаямы Печенье хәзер. печенье салырга кирәк. Җидәшәк. Я, Лилия, Әйе. тәмаммы инде? Менә тәмам диярлек. Булды, миңа калса, инде ваклап бетердек кебегеме? Сен бер читкә генә кырыгын алып куй хәзер. Кара кызган бераз гына. Ки безнең әле тагын монда нәрсәдер эшлисе булачак. Безнең шикләүкне ваклатасы булачак. Ваклысы булачак. Хәзер ваклыйбыз. Бик күп көч кирәк икән. Бик күп Печенье көч кирәк. вакларга. Уен эш түгел. Җиңел булып күренсә дә. Юмор оператор. Да, шулай. Якырга алып торыйк без моны. Хәзер Шикләүк ничә тәбез? Бөкне шулай ук ваклатабыз дип уйлыйм блендер белән. Блендер беләме? Монда салып карыйк. Башта әзгенә сал, әзгенә салып кара. Так. Синме, минме? Әйдә башта. Минем уйламча күбрәк салырга. Минем уйлавымча, что бөтенесенә салырга кирәк. Әйе. Була бит ул. Менә бит. Без булдырабыз. Чәчле әлбәттә бераз. Син җиңсәң, таваның яртысы минеке. Син бу шикелләүк яратасыңмы гомумән? Яратам. Мин шундый батончиклар яратам, шикләүләрдән ясалган. Теге С хәрефенә башлана шоколадның исеме шулаймы? Кайсы? М хәрефенә. Керс дип бетә.
Арс дип бетә. Шоколадлар мына шикелле өкле. Юк инде андыйларны түгел, менә шундай батончиклар сатыла. Алар бал белән ясалган, төрле шикләвекләр белән. Сен аны иңдә ашыйсың. Кайчак сатып алып ашыйбыз. Брекетлар белән ашап булмый бит. Әле тагын брекетлар куйдырган. Симит бер брекетлар белән җиргәнең, Лилия. Алмада ашыйм. Бүтән нәрсәне ашап була. Мин 6 ел элек кигән идем брекетлар беренче тапкыр. Синең лайфстайл мәллә ул синең? Миңа ошый, менә ышанмассың, миңа ошый. Мин теге стоматологка баргач тешләрне күрсәтергә. Алар карадылар да, хәзер ортодонт килә, карап чыксын әле диде миңа врач. Уда да ортодонт әйткән. Лилия, син барысы да әйбәт бит монда, барысы яхшы нәрсә кирәк. Миңа брекет куйыгыз әле, тагын бик сагынды брекетларымны менә 6 ел элек җирткәнем. Хәзер беләсең модада брекетлар җиртә. Мин бик җиртәсем килә брекетлар. Шулай дисәгез, әлбәттә менә безнең. Миңа шул хәбәрне әйткәннән соң сезгә брекетлар киергә кирәк дип. Мин шатландым. Чөнки сөендем, минем киясе килгән иде. Хәзер ул чыннан да трендта, модада. Минем әйтәсем килми, мин һәр модада булган әйбер артыннан куанып. Тик менә теләгем бар иде. Менә шул теләгәч, ул теләкләр тормышка аша икән. Киеп кайткач, өйдәгеләр әйтмәделәрме соң? Юк, һәр нәрсә. Тагын килдең менә инде шуна ди. Беләсеңме, иң мөһиме кеше үзен ничек хис итә. Менә миңа үземә комфорт, рәхәт, миңа ошый һәм мин ничектер оялмыйм аннан, рәхәтләнеп елмаеп йөрим. Шуңа күрә кешеләр дә шулай кабул итә дип уйлыйм. Мин алай берләрне кигәч, кайчан көннәрен, айларын саный бирәм. Кайчан бетә инде, кайчан салдырыгыз. Ну булат, әйтә тагын бераздан җирт, ну бит ул файдалы мәтен. Файдалы салдырыгыз. Инде ярты ел үткән икән, сизми дә калдым. Әле тагын бер ярты ел тирәсе киясе калдым. Саласы килер икән. Yok, ana күбрәк җиткән сән яхшырак бит ул. Йөр рәхәтләнеп. Так. Булда бу. Минем уйлавымча тагын кирәк, күбрәк ул. Әйдә. Минем шират хәзер. Минем шират. Мин туйдым. Туйдым бу эштә. Менә мин ашарга пешерергә яратам. Кайчакны шул пироглар, чизкеклар ясыйм төрле. Сен алардан тыш нормальный рецепт пешерәсеңме? Пешерәм инде әлбәттә. Бу нәрсә, Лилия, атаның җиде көнендә иң еш пешерә торган ризык. Мин үч пешмаклар ясыйм. Мин Instagramнан карадым инде, күп кеше белә. Мантыйлар үч пешмаклар. Мин аны беләсем, ничек Instagramны карадым анда, син сториска куясың әле. Юк, сториска да куям. Ешрак сториска куям. Инде рецептларын да язып чыгарган идем. Мин ясап куям. Үч пешмак нәрсәнең рецепты инде камыр ит бәрәңге инде бит. Кеше сорый бит, халык сыры язалар. Камыр рецептын язгыз әле дип. Күбесенчә инде камыр кызыксындыра безнең хатын кызларны. Әйдә камыр рецептын давай. Әйдә менә. Хәзер нәрсә әйтмәкче идем? Майлырак итәм. Майын күбрәк салам, чөнки күп кеше кетрәтә торган камырны ярата. Ул шундый чыксын өчен күбрәк мин анда майонез да салам, ак май да күп итеп салам. Менә шул маргарин да тундырам, атлан май да салам. Төрлечә була. Бөтенсен бергә салган чакларда була. Интуитив рәвештә эшлим мин еш кына. Һәм ул шундый кетрәтә торган була, камыр тәмле була. Мин теге дрожжи белән ясарга яратмыйм. Һәм мин экономияләмәгез иң мөһиме менә. Алып куям мин 2 килограмм 2 килограмм ярым 3 килограмм ит. Һәм менә шуннан әлбәттә инде бәрәңге белән бергәләп, суган белән ясап куям. Оптым дип әйтим мин, дәм морозильникка куям катырырга. Һәм кирәк вакытта алып пешерәм. Миңа инде сораулар килгән булды. Бәрәңгесе бузылган. Карала бит аны. Бер нәрсә булмый. Мин бәлки минем морозильник шундыйдыр белмим. Бер нәрсә булмый, бик уңайлы. Күпме вакытны морозильниклар шундый инде, ну синеке шундый. Юк инде. Гади холодильник, гади морозильник. Шептер морозильникта бәрәңге синекенә. Юк инде. Минем генә алай түгел, минем менә кайбер танышларым да шулай ясый, әни дә шулай ясый. Бик уңайлы. Күпме вакыт. Уңайлык яктан бик уңайлы сүздә юк. Ләкин мин беләсең, мин яратам менә. Шоп ясадым менә. Хал тыктым, чыпчыкта. Кайнар килеш пешә. Айтып башладыга. Яра. Шулай безнең шикләвек тә вакланып бетте. Шулай бит. Вакланды. Салып куйыр инде айрым. Әйдә. Матур булып торсын, әле бит безнең. Минем сырысым килә, син тиздән ноябрьдә, менә берничә көннән Түбән Камада булачак театраль солянкада да катнашачаксың, шулай бит. Бу быелгы театраль солянка түгел, зәңгәршәл түгел, узган елгы чыгана да 5 миллион 500 сум дип атала. 5 миллион 500 сум дигән.
аталған программа театраль солянка. Син анда башкарасың. Күйеугә чыкмаган Колхоз председателінің болдызы. балдызың. Әйе. Сине димәк, анда нәрсә? Кем күйеугә чыга? Я специалистка кім Әйе. күйеуге шыға. Шуңа бирәләр 5 миллион 500 мең. 5 миллион бирә хөкүмәт, 500 сумын бирә үзе колхоз председателе. Үзенең кесәсеннән 500 сум миллион, 500 мең түгел. Юк, 5 5 миллион 500 сум. 5 миллион 500 сум. Әйе. Спойлер, эшлибезме, юкмы, бирделәрме? Миңа бирмәделәр. Башка кешегә электе, башка кеше күйеугә чыкты анда. Чыгардылар инде күйеугә Чыгардылар, кемнедер. анда бик кызыклы дөресен генә әйткәндә, минем тормышымда беренче тапкыр иде бу тәҗрибә. Солянкада катнашу, шундый Театраль солянкада катнашу Әйе. дип әйтергә. Һәм шундый комедия рәвешендә кешеләргә дә бик ошады дип уйлыйм. Бик күңелле үтте безнең 2 көн куйды Казан шәһәрендә һәм инде менә хәзер барабыз Нижикамскига ала бирсә 20 ноябрь көнне. Килегез. Кемнәр катнаша безнең анда составта, кемнәр? Бик Йолдызлы бай составта. состав, татар эстрадасы йолдызлары, Ландыш Нихматҗанова, Илназ Бах, Раяз Фасыхов, Лилия Хайруллина, Хайруллина була диде. Хәмдүнә Тимергалиева. Менә. Мин төшенә башладым инде кемне анда күйеугә биргән. Ярар, әйтмим. Килгәч үзегез күрерсез. Килгәч барысында күрсәм, дуслар бик кызыклы тамашам, театраль солянка 20 ноябрь. Түбән Камаллылар анда якын тирәләр, рәхим итегез. Безнең шикләүк әзер. Хәзер калды безнең май, ак май һәм инде какао һәм сгущенка. Ишетәбез. Кайсысын салдык микән? Минем уйлавымча салырга кирәк Без монда барысында булатабыз. Мин тагын бер кат сөйләм, бу бик күп түгелме? Сез бит үлчәп бирәсез дәйме тапшыруда? Белмим. Мин үзем карарга тиеш инде күпме салырга кирәк, әйме? Минем уйлавымча бу җитәрлек. Күп булмас дип уйлыйм. Ярар. Булды, син шулай әйтәсең икән. Булды. Әйдә, барысында эшли башла, буларны хәзер Мин ничек булгатырга уйлыйм? кирәк. Әйе, хәзер без шикләүкне истибез. Печеньега. Вакланган. Бисмилlah. Грек Димәк, шикләүгә. безнең бүген кыздырасы, пешерәсе булмый димме бүген? Юк, эш? бүген бик бик җайлы. җиңел. Әйе. Жәл, кыздырасы булса, менә шундый табалар да бирерик без сезгә, кыздырга, пешерәсе булса, кукмара, кәчтүрүләре дә бирерик сезгә. Һәм дуслар, беләсезме, нәрсә әйтергә онытып торам менә. Отса мөһим, сиңа да. Кукмара соус сабасын алганда, карагыз, яме төбендә аны шундый фирменный логотип булырга тиеш. Кукмара дип язылган. Әгәр дә Кукмар дип язылмаган икән, әгәр дә башка бер төрле язу, демәк, бу дөрес таба түгел. Алырга кирәк. Кукмара дип язылган. Менә монсын шун дөресен генә, яме? Шун дөрес табалар. Кукмара сәүдә маркасы язылганлыгы гына. Я, безнең вакыт бик кысан иде, без менә бик җәйлеп сөйләшеп торабыз ансы. Бик рәхәт. Тик сөйләшергә. эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк. Хәзер минем уйлавымча без менә майны бераз изергә тиеш. Ул инде безнең менә шундый Ул инде байда бит инде. йомшак. Эре биткән. Менә безнең сгущенка бар. Аны май өстенә салырга кирәктер дип уйлыйм. Ярар. Ул шундый сыйгыра килеп Шулаймы? чыксын өчен. Әйе. Бергә, башта буларны монда бергә кушабыз да. Булай дип алыр инде. Барсын да алып битермә, миңа да калдыр. Чәй эчәргә. Чәйне шунда гына ясап. Пирожный белән эчәбез хәзер чәйне. Точно. Так. Булды. Кара, син эшлеши сериалсың бит, Әйе, бер сорау бирәсем килгән иде сиңа. Әйдә. Син бит вакытта студент идең әле, укып бетермәгән. Укып бетердеңме инде син? Институттамын. Диплом бирделәрме инде? Юк, аламадым. Мәдәният. Минем бит инде маҗаралар гомер буе минем белән бергә атлыйлар, янәшәдә. Әйе, мин теге елны Америкага Сабантуйга бардым, Филадельфия шәһәрендә. Һәм шул сәбәпле инде без хатлар да язган идек министерство аша инде. Автоматы миңа дәүләт имтиханнарын куйгызлар. Әйе, шулай итәргә әлбәттә. Юк инде. Мин соңрак бирергә сорап язган идем хатлар, чөнки барасы бар иде безнең Сабантуй бәйрәменә. Название дөнья чемпионаты булды. Ничектер менә башта рөхсәт иткән иделәр, аннары рөхсәт итмәделәр дә, шулай калды. Һәм мине 2нче елга калдырдылар экзаменнарны, госэкзаменнарны бирергә. Второгодница! Утырып калды. Минем инде дипломнар, һәр нәрсә эшләнгән иде, госэкзаменнарны гына бирәсе калган иде һәм нишләтәсең инде, димәк, шулай булырга тиеш булган. Мин шушы ситуацияны кабул иттем һәм Быелны быел бирергә кирәк җәйкен ала бирсә. Җәй икән, быел узып китте бит инде җәй. Ну, тик 2нче елга була инде. Киләсе елга.
Biz bunu Şerbikendер butadık. tutadık әйдә. Менә буламча хәзер менә шу какаоны өстәргә кирәк. Җибәр әйдә тунда. Печенье өстенә. Бер дә теге шикләнмә. Эшлисең икән шикләнмәйм мөхиме. Менә иң яраткан пирожныйларның берсе бит бу минем. Минем Гел уйлавымча сатып барыбер кына печенье алайдым. күбрәк булды кебек монда менә беләс. Сидер вот сизәм Менә күбрәк булса инде мин җиңеләм, димәк безнең таба китә. Адиләгә. Әйе. Адилә көтәйне хәзер скрипкасында уйный. Бәлки мин махсус җиңеләмдер. Хәзер карарбыз. Так. Дегустация ясайбыз да хәзер. Булат Байрамов әйтәчәк. Ярыймы, Менә ярамы? моның хәтле массага менә бу аз кебек. Бәлки күпмедер өлешен монда салып торырга. Я достар, без инде шынапта кеңешләштек тә, уйлаштык та, әйдә, шынапта шулай салып карыйбыз. Минем уйлавымча, әгәр дә инде Юк, әгәр дә барсы яхшы икән, өстәргә була бит. истәргә була. Шуңа мин дә әйтәм, менә бераздан кырыйга салып торасың да. Син бит әле моны эшләгәнең юк. Юк шул, менә минем уйлавымча, син дөрес әйттең. Бер яктан, икенче яктан нигә мин сиңа ярдәм итәм әле? Печенье күбрәк булды бугай. Яисә какаоны күбрәк салырга кирәк. Какао, йо, нормально, анда кап-кара иде, син күрдеңме соң? Әйе, менә какао җитми бит. Бәлки өстәргә тор какао. Җитә, минем кара краска бар. Бу як куярбыз. Мин шундый. Булды? Әйе, әйдә, салыйк Булдымы, алайсың. әйдә. Үзең. Массаны, Барсын да үзең май эшлисең. белән сгущенканы. Так. Сен быйыл Америкага бардың соң әле? Тукта әле син. Менә быел Сабантуйда булдым бит. Айса, кара, син Америкага бик еш җиргәч грин картың да бардыр инде. Әлегә юк. Юкмы? Юк, виза гына бар. Аны кайчан чирыкта бирәләр? Яшәрме син гомән Америкада? Ни теле шундырысын? Беләсеңме? Әллә үзебездә рәхәт мату, бөтен Һәр шәкә ой. җирдә үзенчә рәхәт. Бер теге бер артист бар, исемен әйтмибез инде. Китәм. Чит илгә ди. Әйе, киттем соң. Юк, әле китмәде. Яшәмим бу илдә ди. Китәчәкмен ди. Менә син китәр идеңме? Әйтә алмыйм. Төп шөгылем менә шушында, ничектер инде. Туганнар монда күз алдына китерергә авыр. Вакыты чагына барып кайтканда әлбәттә рәхәт. Һәр җирдә Онда кыйбатмы бәяләр? Менә кыйбат диләр. Мин карыйм кайбер блогерларны Америкада яшәгәннәрнең. Бәяләре нык кыйбат диләр. Кыйбатрак мондагы караганда. Зарплатлары зур булса да, әле әйтмәсем аның хәтле зур да дип тә инде, ләкин бәяләр бик кыйбат диләр. Ну зарплаталар зуррак әлбәттә бездәгә караганда. Һәм һәр нәрсә кыйбатрак. Туйлар алып баручылар күпмәше икән нинди бәягә? Аларны сорашкан юк, белмим. Шуңа белешеп кайт әле икенче елда Лили. Ярый, сиңа әйтермен. Теге берәр сезонга барып кайтыр. Лилия, әйтә булай эшлибез. Без хәзер бергәләшеп мотор реклама карыйбыз. Тәмле көрәшебез дәйме? Без буларны инде монда нормально килеп чыга бой, менә. Хәзер Шариклар сүзе калды. Шарикларны ясыйбыз да, әвәлибез дә. Һәм рекламадан соң без син белән бер кызык та эшләп алырбыз, яме? Аннан соң сөйләшүне дәвам итәрбез бераз. Ярый. Сөйләштек. Хәзер куеп тор. Инде бергәләшеп әйдәгез, зур игътибар белән карыйк тәмле көрәшебездә тәмле реклама. TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта Лилия Хәйруллина. Без бүген инде шарлар ясыйбыз монда, теге шоколадлы, печенькеле көрәшәбез Адиләгә каршы. Безнең масса әзер. Бу массада печенье, монда май, монда какао, монда шикләвек, һәм куертылган баллы тәмле сөт. Әйдә, хәзер шарларны, менә шу шарчыкларны ясарга кирәк. Әүвәләргә генә кирәк. Монда инде эшне дә беттик. Әйдә, кер инде кулларың белән, ярар. Улар чиста, Улар кайгырма. чиста дип ышаныйк та, так. Рәсемдә бик матур шундый шариклар ясалган инде. Алар инде караңгырак иде бераз. Какаосы күбрәк булгандыр. Бик тәмле күренә иде. Шуңа күрә бездә шушындый шар формасында ясыйк, чөнки төрлечә ясыйлар. Төрлечә. Кемдер эш пешмак ясарга мөмкин. Аннан ансы мөһим түгелдер миңа калса. Тәме үзгәрми аннан. Берәү. Так. Генчен зуррак ясасаң да була. Менә кулларым шундый бит. Зур Йо, нормально. Миңа калса әйбәт. Чөнки ул бик калорийный, бик майлы. Менә хәзер беләм инде, нәрсәдән ясалганын.
Реклама вақытында әлі шоқ қатты. Мұнда бейт. Бір пашка май кетті. Білмеген едім. Мен әлік аш едірін білмедірін де шының қатылы калориялы екенінде. Нақа білерсің енді? Мене білесің нәрсе қызғаныш. Ең тәмлі әйбірлер, ең калориялы әйбірлер. Неше болайын екен ол? Бал әйбірлер, пішкен ризықлар. Жылайсың келе қойша? Қара мен жауап бере алмайым сенің бұл. Жоқ, неше, қарбыз. Қарбызда да бетінде көп шекер онда. Солай ма? Әйе. Неше, қарбыз диетасы бар, қарбыз диетасы бар. Ештен жоған деймі? Қарбыз диетасы ма? Әйе, ябығыр үшін міне. Елі бәттейінді. Білесің ме, мен қарбыз кешкіне уақыттан оқи аратмын. Мен қарбыз ашамын бір қашанда. Дәріс кішіді көлдерсін? Шонда енді мен сейіррек кіші брекетлар керге яратам, қарбыз яратмай. Достар, міне біздің бәрәңгілер әзір. Бұл пирожный, шылай бет, пирожный, исімі бәрәңгі, есе бәрәңгі, бәрәңгілі пирожный, пирожныйлы бәрәңгі. Мен айтам, фрикаделькаларға шаптыра. Көбірек шеттен қарасаң, шынапта фрикадельки. Мен әлі мұны маңа дегустация сам шатырам. Ғымен, достар, дегустация сар алдынан, қонақларға шығар алдынан, аны бірне қадар уақыт суытқышта тұтсаң бик яқшы. Матырты безерге де мүмкін. Мен енді көз алдыма кетірем мяты, яфрақлары білән нешектер шолай. Шолай етті. Мен әлі көз алдыма кетірем, тоған үстіне тағын сгущен сүртіп анда. Енді калориялы болып. Әлі біздің қалды материал бұл. Материалды бетек барсын ясап бітірмәдік, ансын Лилия кісі кәтіп қойып кетем дейді. Иде ясап бітірімі дейді. Лилия, сен рубрика оқышабыз, дейді? Мен де білем, сен цирк мектебінде оқыған. Бек көптеннен бұлданды қал, әйе. Неше ел оқыдан сен анда? Бір, шул 6-7 ел мекен. 6-7 ел. Қазір түгел қатырлымын, әйе. Сен жангелер өте біләдірен? Әйе. Сен акробатикасы біләсің? Әйе. Қазірді біләсің әлі, шылай бет? Әзірәк бар енді, қалды. Клоун бұлды ма сен? Йоқ. Йоқ! Менен ғұмыр бойы таныштар күлділер. Мен тегі цирк мектебіне ергеш, бетінде ол ассоциация көз алдына келе клоунар. Клоун деп ертілер енді ғұмыр бойы. Менен күліп. Түп шығыны менен құлақыплар. Клоун дегенде. Әзірәк бар екенде ол уақытта. Әйе, ол уақытта бетінде тегі нешіктір қабыл етәсін кескін етіп. Әйе. Қазір олай түгіл. Айтсынлар е. Бесе қазір дүния көлем танылған, қойшандыр танылған болған. Ан қойсы білер, сен де түгілін деймін. Клоунлар рәсімлері күсеті шақпын. Білесің бекен сен клоунларны деген? Мен бек яратмын клоунларны, дұрысыңын еткенді. Не үшін яратмысың сенеларын? Білмейм, есім кетмейді. Мен білем неге яратмысың, шынке сене ұртағандар клоун деп бала шаққа шума. Бәлкі шумадыр. Әйде кеттік, біріншісі, мына бұл кем? Білмейм. Бұл рәсейнікі. Бұл қазірді шығышасы бері. Шондай шоулар қоя. Қасында да болғалы. Полунин. Әйе, біз аны үйренген едік институтта. Тек аның нешік, аның суретін көргенім еу еді. Шылай ма? Бесе аны гримсіз макияжсыз қойдым шо? Шоңадыр. Әміна бұл? Бұл біздің елінікі түгіл. Әйе. Бұл біздің елінікі түгіл. Европаныкі. Білесің сен мұны? Йоқ. Швейцарияныкі. Бұл грот. Аның құшаматы грот. Шадваты бете біздің бұл клоунның бұл заманында онымен клоунларының патшасы деген шынды есімге де лайық болған екен. Һәм заманында ол ең көп гонорар алушы клоунлар арасында болған, білесің? Клоунлар көп болған екен гонорар. Міне мұнысы бек көп алған еді. Бұл әлі тек 1940-50 жылларда. Сен мені жыршыларын көрсетсең, менің ойламыша мен оларды білер едім. Клоунлар білен ауырақ. Жыршылар білен бек жайлы болар десең. Сен мені оны білесің бе, қызық үшін? Грим білен бұлғаш бет танытыр. Дешегенде танымайсың, міне жыршы сұрадың бейт. Жыршы мұны бұл бет грим білен. Бұл саны, ну? Бұл ұрыз жыршысы ма? Ұрыз жыршысы. Жырлы, ей. Орылы. Бұл Лолитаға шаған тик. Тик? Тик білмейм. Тик Лолита. Шул мұны ол? Лолита. Міне жыршыларны білемін де мен әлі грим астымнан да. Нешіктір тоныдым. Рамысы кім? Білмейсің. Константин Берман ярар. Әлі неше болды, әлі нешені білдің әлі сен? Лолита олай. Бірдігіне білдің? Ярар, жеңгедері кетешеңде барас. Ярар, жеңгедері. Бірсі Куклачев бұсын енді білмеші мүмкін түгіл. Молодец! Бинго! Бинго мұнсы болды. Мына мұнсы что біздің
СССРда бик танылган клоун булган дип әйтәбез инде без аны. Yok, исем bilmeyim. Аның кушаматы да шундый. Карандаш. Bilmeyim. Циркка ердім деген бұла. 6 ел оқыдым деген бұла. Қара сен ана. Okumadım. Ha? Men bit obra Михаил çıkarmaya Румянцев şöyle. деп ишеткән юк, карандаш ул. Yok, istemem. Ярар, мен саған мысын беләсең инде. Bik ağır tapşırı buldu әлі bu. Yok, нишләп инде мынсы үзебезнеке мынсы. Білесің бі, ошарға пішіріп, Олег. шағаштырғанда, По. Попов. Қарала сен. Неше фамилия беләсең? По. Қабаша. Потанин белән. Попов инде Потанин. Полонин. Полонин әле, я ну Полонин булды бит инде. Так, ярар, ну ярар, мысы бераз җиңелрәк барыр дисең, Мысы Чарли Чаплин ма? Дигәнме? Син не куркасың шул, куркып беттең хәзер. Әлбәттә, бу Чарли Чаплин, аны инде белмәүче кеше юктыр миңа калса. Менә монда Америкада, син Америкада булгач инде сиңа бер Америка клоунда күрсәтергә булдык. Менә алардан ничегрәк, ниндирәк, грим, Бигрәк күңелсез. бирәк мансу, ну клоун шундый булыр дияш бит ул. Эммет Келли дигән. Иштен юк. Һәм монсы инде үзебезнеке, монсы инде Монсы үзебезнеке. Юрий Никулин. Әлбәттә, Юрий Никулин. Что, кемдер хәзер утырадыр? Юрий Никулин клоун булган? Килдем дип. Клоун булган дуслар, менә шулай. Ярар, Лилия. Әйе. Мин сиңа. Нәрсә буенча нәтиҗә ясыйбыз менә. Шушы Булар конкурс буенча, яисә ошарга пешерү буенча. Юк, конкурс буенча мин сиңа әйтәсем килә. Клоуннарның шулай ук бераз тормышларын, биографияларын укысаң бик файдалы, бик кызыклы. Аларның күбесенең теге язмышлары да. Ай, үзең ишең генә инде. Бірақ кая бараш Америкага. Мен беләм аны теге Келли арасында теге Техаста клоун булган шундый дип шулай. Европада теге крот, да. Мен белән аны иҗаты белән таныш дип. Мин үзем гомән циркта 6 ел булган дип әйтә аласың. Инде тапшырыбызга килгәндә, тикшереп карыйбыз. Әйдә. Тикшереп карыйбыз. Чагыштырабыз. Барса шулай микән, юк микән менә Адиләнең. Үзем әйтимсең? Үзең әйт әле. Кимчелекләрен. Безнең шикләүкләр менә алын хәтлек кичкенә, ну, Ныграк вакланган дип уйлыйсың. дәрәҗәдә вакланып бетмәгән. Так, ярар. Һәм анда күбрәк какао күбрәк дип уйлыйм. Бездә әзрәк. Моны төшләнгән беләсеңме? Күрәсеңме төшләнгән, әйме? Әйдәме төшеп карыйм берәрсең. Әйдә. Хәзер чагыштырабыз. Формасы буенча аны кычыктыр йомрырак кебек. Әйе. Йомрырак кебек. Һәм чиктер ислегедә теге шомарак кебек, әйме нигәдер? Бер дә ошамаган. Синеке ошамаган, әйме? Үзе әйтте ошамаган дип. Минем уйлавымча, безгә кирәк иде тагын да ныграк вакларга печеньены да һәм шикләүкне дә. Хаталар өстендә эш дип аталабыз хәзер. Мин ашап дөрсәм, мин бүген көне буе ашамыйча йөри алам. Бер көнлек калория шушындаймы? Инде бер көндә бер атналык дигән. Менә анда бик матур күренә әлбәттә. Аларның тарелкалары да шундый матур. Шулай дөресме? Бу шунда бик тәмле булган. Урым ди мойлы. Мой тәмләре килеп тора диләр. Во. Тәмлелеккә бик тәмле. Формасы буенча бик ошамаган, ләкин тәме балыгы во. Нишибез соңга? Мин тәкъдим итәм бүләкне җибәрергә Адиләгә. Мин дә шулай дип уйлыйм. Син дә молодец. Син дә тырыштың. Син дә булдың Адиләгә кебек. рәхмәт әйтәсем килә. Бу шундый туры килгән бит, менә шушы пирожныйны ясарга миңа өйрәнергә, күптән теләгән идем өйрәнергә. Һәм инде шушы бүләкне җибәрәбез сиңа. Рәхмәт шушы рецептың өчен. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы Ашык акционерлар җәмгыятеннән һәм инде әлбәттә тәмле көрәш тапшырудан һәм Лилия Хайруллиндан һәм миннән Адилә сиңа бу бүләкне без тапшырабыз. Ул сиңа барып ирешер дип ышанабыз. Казан кызу Адилә килерсең дә алырсың. Ансызрак. Һәм дуслардан әйтәсем килә, менә хәзер башкалар кемнәр рецептларын юлларга теләп тәк рецептлар җибәрергә оялып утырышлар. Сез бирәк тә хуҗабикәләр нәрсә пешердегез? Менә атна ахырында пешердегез, фотога төшердегез, җибәрегез безгә, зинһар өчен рецептларыгызны катлаулы булсын, кызыклы булсын, эксклюзив булсын. Бик җайлы ясамагыз. Әнә бер яктан җайлы дип уйлаган идек. Барып бит әле шул ясап булмыймы? Әйе. Җайлы булса да шикләнмәгез, җибәрегез һәм көрәшегез менә шул табалар, кастрюльләр өчен. Бу барысы да реаль. Менә инде безнең тагын бер
телевизион тамашачыбыз Кукмара табалы булды. Алар бар Instagramда язылыгыз аларның төркемнәренә Кукмара завод һәм Кукмара official дигән менә шул аларның аккаунтлары, төрле акциялар булып тора. Бәяләрне күзәтеп тикшереп барыгыз һәм инде табалы кәш төрле булыгыз. Лилия, сиңа да бик зур рәхмәт. Без инде бүгенгә соболашырбыздыр. Чөнки хәзер соболашкач чәй эчәргә кирәк. Бу тәмлешкәләр белән. Чакырганыгыз өчен рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, күңелләрен кәмә өчен. Күзләрегез төшенкеле булмасын. Төшенкелеккә бер кашында бирелмәгез. Инде төшенкелек яман сулык ничектер җиңә башлый икән, менә шундый баллы тәмле берләрне рәхәтләнеп ашагыз, дуслар. Соболашабыз бүгенгә. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр даим ТМ ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.